Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вазкуруллаһ фи айямин мағдудат". Аллаһ Тәгаләне билгеле булган көннәрдә искә төшерегез. Билгеле булган көннәр ул тәшрик көннәре. Менә Зулхиджәнең 1-нче 10 көне, 9-нчы көн ул Гарафа көне, 10-нчы көн ул бәйрәм көне, Курбан шаулы көне. Һәм Курбан шаулы көненнән соң булган тагы 3 көн ул тәшрик көннәре. Ул тәшрик көннәре. Тәшрик көннәрендә Аллаһны күп итеп искә төшерегез дип Аллаһ Тәгалә әмер итеп әйтә. Һәм моны куәтләп Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисе Пәйгамбәрбез әйтә: тәшрик көннәре ул ашау, эчү һәм Аллаһны искә төшерү көннәре. Бу хадис Муслим сәнәдендә килә. Шуттырып, шушы изгелекләрдән, кылынасы изгелекләрдән ул Аллаһны күп итеп искә төшерү. Шул искә төшерүләрдән ул тәкбир әйтү. Һәм тәкбирне ничек әйтү? Тәкбирне әйтү аның төрле формасы бар. Шулардан ничек ул сахабалардан килә бу әйтүләр. Кайберләр әйттеләр: Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар кабира. Менә бер төре. Икенче төре: Аллаһу акбар, ла илляһ иллаллаһ, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Тагы: Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илляһ иллаллаһ, Аллаһу акбар, ва лиллаһил хамд. Менә шундый кебек тәкбирләрне күп итеп әйтү. Бу тәкбирләрне әйтү ир-атларга да һәм хатын-кызларга да кагыла. Илләмер аерма шунда: хатын-кызлар чит кешеләр каршында тавыш күтәреп әйтмиләр. Әмма ир-атлар инде тавыш күтәреп тышка чыгарып әйтәләр шушы зикрләрне, шушы тәкбирне. Һәм тәкбиргә килгәндә Пәйгамбәрнең сөннәтенә карасак, сахабаларның тормышларына карасак, Зулхиҗдә булган тәкбир ике төрле була. Берсе гомуми тәкбир, икенчесе инде аерым тәкбир. Гомуми тәкбир Зулхиҗнең 1-нче көненнән үк башлана. Менә Зулкәгъдә ае бетеп, соңгы көне бетә, ахшам намазы укыла, айны күрәләр, яки 30-нчы көн тула Зулкәгъдәнең, шуттыр Зулхиҗ 1-нче көне керә. Менә шушыннан башлап тәкбирләр башланыла. Син урамда барасыңмы, мәчеткә барасың, мәчеттәме син? Кайда гына булма, син инде тәкбирне әйтәсең. Тәкбирне әйтәсең. Бу инде гомуми сурәттә булган тәкбир. Әмма икенче тәкбир, анысы инде аерым тәкбир. Икенче төрлесе. Ул Арафа көненең төнендән башлана. Менә кайчан Зулхиҗнең 8-нче көне бетә, башлана Арафа. Менә шуннан башлана тәкбирләр әйтү. Ул намаздан соң тәкбирләр әйтү. Ничек бу әсәрләрдә килә шулай? Кайчан без намазны укып бетергәч, сәламнар әйткәч, Аллаһумма антас-салам ва минкас-салам, тәбәрәктә я зәл җалали вал икрам дип әйткәч, инде кеше намаздан соң тәкбирләр әйтә. Һәм әлбәттә бу тәкбирләр җәмәгать белән әйтелми, һәрбер кеше аерым әйтә. Чөнки Пәйгамбәр сөннәте шуңа күрсәтә. Һәм менә ничек без күрәбез, менә бу тәкбирләр әйтү, зикрләр әйтү, ул Пәйгамбәребезнең калдырган сөннәте. Менә гәрдә без карасак, мөселманнар арасында ул калдырылган сөннәт. Шуның өчен менә бу сөннәтне торгызыйк, бу сөннәтне күтәрик. Чөнки Пәйгамбәр заманында тәкбирләр әйтелә торган булган. Алар бу сөннәтне күтәргәннәр. Ләкин вакытлар үтү белән менә бу сөннәт онытылган. Һәм ничек без күрәбез күз каршыбызда. Инде безгә кирәк Пәйгамбәрбез сөннәтен торгызырга, искә төшерергә кешеләргә. Ничек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям моның хакында әйтә: "Миннән соң, минем сөннәтем онытылганнан соң, кемдә кем минем сөннәтемне кире җанландырып җибәрсә, чынлыкта кемдә кем аңа ияреп ул сөннәтне үти башлый икән, үтәүче кешенең дә әҗер-савабы булачак күрсәтүче кешегә. Үтәүче кешенең әҗер-савабыннан бер нинди әҗер-саваб кимемичә. Агар да Пәйгамбәр сөннәтен торгызсаң, ул Пәйгамбәребезнең сөннәтен эшләп үзең әҗер-саваб аласың. Һәм агар сиңа кешеләр иярә икән, аларның әҗер-саваплары сиңа да була. Шул вакытта алардан да ул әҗер-саваплар кимеми. Бу инде Аллаһ Тәгалә рәхмәте булып тора безгә карата. Һәм шулай агар да без сахабаларга карасак, шулардан Ибн Умар һәм Абу Хурайра радиллаһу анһума 10 көнендә, Зулхиҗнең 10 көнендә базарларга барып тәкбирләр әйтә торган булганнар, хәтта кешеләргә искә төшерер өчен. Һәм кешеләр моны күреп, алар да әйтә торган булганнар. Һәм бу әсәргә без килсәк, бу әсәр күрсәтми, менә Ибн Умар һәм Абу Хурайра алар әйткәннәр һәм кешеләр алар артыннан кабатлап, алар бергә җәмәгать белән әйткәннәр. Юк, ләкин бу күрсәтә, Ибн Умар һәм Абу Хурайра алар кешеләргә искә төшергәннәр. Менә тәкбир әйтергә кирәк. Онытмагыз, Зулхиҗнең 10 көне бүген. Һәм инде кешеләр аларда тәкбирләр әйтә торган булганнар.